Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Пычрак һәм күлдәвекләр 52-нче комплекста яшәүчеләр яңгыр сезонында юлларда йөреп булмый дип зарлана. Заманча түләү ысуллары. Чаллыда җәмәгать транспортында QR-код буенча йөрү өчен түләү ачыла. Чаллы урамнары чистарачак. 15 октябрьдә гомум шәһәр өмәсе узачак. Пычрак һәм созлык 52-нче комплекстагы юлны сынау урынына әйләндерде. Безнең редакциягә чаллылылар мөрәҗәгать итте. Алар балалар бакчалары янындагы юл участогына игътибар итүләрен сорыйлар. Синоптиклар яңгырлар фаразлый, димәк, проблеманы инде хәзер үк хәл итәргә кирәк ди шәһәрдәшләр. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 52-нче комплекста яшәүчеләр өчен резинитикләр хәзер иң кирәкле әйбер. Яңгырдан соң юл каршылыклар полосасына әверелә. Балалар бакчаларына кадәр пычранмыйча гына барып җитәргә мөмкин түгел дип зарлана чаллылар. Ләкин үзең белән резинитик яки запас аяк киемен һәркемдә йөртә алмый. Бигрәк тә балалар бакчасына ашыгырга кирәк булганда дип саный Анна Ермакова. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларның күп кенә башка әти-әниләре дә шул ук фикердә. Если ребенок идет пешком, весь грязный ребенок, соответственно, и я. Очень и неприятно вообще на это смотреть. Мы только недавно начали сюда ходить, но по наблюдениям, когда гуляем, то вот здесь очень давно очень грязно. Да. Вот. Ну, в принципе, я сколько помню, это место здесь всегда было грязно. Әмма монда мәктәпкәчә яшьтәге балаларның әти-әниләре генә зыян күрми. Яшьлек проспектындагы тукталышка әлегә юл буйлап 52-нче комплекста яшәүчеләрнең күбесе йөри. Алар арасында студент Артем Буряков та бар. Аның сүзләренә караганда, монда су һәм пычрак һәр көз сайын була. Пока ты дойдешь до этой остановки, у тебя вся обувь будет черная и грязная. Не знаю, с этим надо что-то делать. Чаллылар юлның бу участогына игътибар итәргә сорыйлар. Яңгырлар сезонының иң кызган чагы, димәк, проблема катлаулана гына барачак. Каждый день ходим по этим дорогам, они грязные, ужасные, постоянно лужи, как только пройдет дождик. Приходим домой все чумазые, резиновые сапоги не спасают. С приходом сезона, получается, осеннего. Ну, плюс здесь проводится еще, как видите, ремонт. Вообще невозможно проходить. Я не знаю, к кому обратиться с этой жалобой. Продолжается это каждый год. Невозможно ходить. Шәһәр башкарма комитетында аңлатуларынча, быел юлның бу участогына ремонт ясалган. Машиналар йөрү өлеше канәгатьләнерлек хәлдә. Ә пычрак автомобильләр газонга керү аркасында барлыкка килә. Парковка анда тыелган. Резида Шаймарданова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. QR-код ярдәмендә җәмәгать транспортында түләп була. 14 октябрьдан Чаллыда мондый мөмкинлек барлыкка килде. Әлегә яңалык 7-нче, 12-нче, 13-нче һәм 27-нче маршрутларда гына кулланыла. Безнең төшерү төркеме башкарма комитетының элемтә һәм транспорт бүлеге башлыгы Максим Парамонов белән берлектә юлда йөргән өчен контактсыз түләү никадәр уңайлы булуын тикшерде. Чаллы автобусларында QR-кодлар белән наклейкалар булачак. Пассажирларга бары тик Татарстан Республикасы транспорт картасы кушымтасын урнаштырырга кирәк. Түләү түбәндәгечә булачак. Необходимо скачать приложение «Транспортная карта РТ», привязать ее к банковской карте. И после этого открыть приложение, открыть вкладку «Оплата QR-кода», отсканировать QR-код. Произвести оплату проезда, нажать «Оплатить». Буквально 2 секунды, оплата проезда прошла. Аннары түләү тарихына керергә кирәк, анда электрон билет булачак. Аны автобус йөртүчегә чыкканда күрсәтергә кирәк. Тулаем алганда Чаллы халкы хәзер түләүне сайлау мөмкинлегеннән канәгать калды. Молодежи особенно будет очень удобно. Пенсионерам можно и наличкой. То есть выбор у каждого. Чем больше вариантов оплаты, тем лучше. Хотите этим воспользоваться, хотите QR-кодом, хотите карточкой просто. Хотите наличные заплатить, у кого как бывает же.
Много вариантов всяких. Это очень удобно, особенно современной молодежи, потому что многие пользуются банковскими картами, не у всех сейчас есть наличность. Мне кажется, это хорошая идея. Әлеге яңалык 7, 12, 13 һәм 27 маршрутларда гына гамәлдә. Ләкин бер атна эчендә аларга башка автобусларда өстәләчәк. QR-кодлар белән стикерларга заказ бирелгән. Мы сейчас заказали на 100 машин, это 9-35. И в дальнейшем, значит, будем остальные все маршруты обклеивать. Ну, в последнюю очередь уже подойдет большие автобусы. Потому что они сразу все это не смогут нам предоставить. Ноябрь ахырына кадәр барлык автобусларда да QR-кодлар белән наклейкалар булыр дип планлаштырыла. Җәмәгать транспорты пассажирлары да юл йөрү өчен нинди ысул белән түләргә икәнлеген үзләре хәл итәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоллы урамнары чистарачак 15 октябрда гомум шәһәр өмәсе узачак. Шоллыны матур, чиста итеп күрергә теләүчеләр һәм ярдәм итәргә теләүчеләр җирле иҗтимагый үзидарә рәисләренә, идарә итү компанияләренә һәм торак эксплуатация оешмаларына мөрәҗәгать итә ала. Диңгез деликатеслары организмны витаминнар һәм минераллар белән тулыландырырга ярдәм итә. Аларны 15 октябрьгә кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Исланган балыкның тәмле исләре. Киштәләрдә Камчатка балыклары, чавычы, акбалык, нерка, тунец, кижуч һәм палтус. Ассортиментта диңгез деликатесларының 35-тән артык төре. Я чавычу взяла 2 видов. Холодного и горячего копчения. Надолго хватит за то, что это как его вкусный бутерброд делать. Хотели давно попробовать, вот сегодня взяли, чтобы попробовать. А что взяли? А я окунь горячего копчения взяла. Мы первый раз решили попробовать, да, вот взяли белорыбец. В общем, попробуем. Если понравится, будем еще приходить. Кызыл олдык файдалы мәддәләр хәзинәсе, ул тәме һәм ире булуы белән генә түгел, йөрәк кан тамырлары системасына файдалы кислоталарның күп булуы белән дә аерылып тора. Гордость Камчатского края – икра отборная, крупнозернистая, прям зернышко к зернышке, слабосоленая. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается всеми аминокислотами. Очень хорошая, отборная прям. Слабосоленая, детишкам, беременным, всем рекомендуем. Очень вкусная корочка. Это новый улов икры. 15 октябрьгә кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта файдалы деликатесларны сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны с 12 по 16 октября. ТЦ на Пушкинской, проспект Сюмбике, 51. 16 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Гитарист-виртуоз Дидюля. Bu Min ismli ир-яңа концерт программасы белән эстраданың ут җырчысы Илнат Фархуллин Чаллыда 23 октябрь. Сара Садыкова исемендәге концертлар залы. Билетлар bileton.ru сайтында. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.